Мөхтәрәм кардәшләр, яңа көн тапшыруының чираттагы чыгарышында Мәскәүдән кайткан кадерле кунак катнаша. Ул да булса, Мәскәүдә яшәүче татарлар һәм төрки халыклар милли конгрессы президенты Рөстәм Ямалиев. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Рөстәм әфәнде, бүген халыкара бәхет көне. Менә бу бәхет сүзенә тукталсак, безнең милләттәшләребез кайда гына яшәсә дә, еллар үткәч бәхет эзләп чит төбәкләргә дә китә. Менә сез Мәскәү каласына барып бәхет таба алдыгызмы? Гәрчә үзегез инде югары белемле белгеч, гомер буе комсомол оешмаларында җитәкче булып эшләсәгез дә. Бәхет дип инде һәрбер кешенең үзенең бәхете ул. Кемнеңдер гаилә бәхете бар. Кемнердер эштә кирәклеген үзенең сизеп инде. Кайбер кеше балаларга карап әйтәләр бит инде, бәхет ул бик жаратып эшкә барсаң, эштән соң жаратып өйгә кайтсаң. Туган көннәргә барабыз без, котлыйбыз. Булсын сезнең яхшы машина, яхшы квартир, акча булсын. Кайбер кешенең машинасы да бар, квартиры да бар, акчасы да бар, бәхете юк. Тәмен табып гомер итсә, ул да бер бәхет. Гел менә җыри торган, злей торган, кайбер кеше шуннан бәхет таба. Менә безнең бөтен дөнья татар конгрессы бар. Ул җир шарындагы бөтен милләттәшләребезне берләштереп тора. Һәм моннан нәкъ 1 ел элек Мәскәүдә татарлар һәм төрки халыклар милли конгрессы оештырылган. Мәскәү татарлары ничек яши? Бу конгресс бөтен дөнья татар конгрессыннан каягы белән аерыла? Без дәвам итәбез Фихрат Әхмәтҗановичның эшен. Безнең барье штаб татар. 97 елны без аны ачтык. 97 елны безнең ачылды ДЛ-16. Фихрат Тәбеев оешмасы бу. Менә ул Фихрат Тәбеев безнең белән хәзер юк. Дияратларда барып, безнең белән 8 ел юк. Безнең барье 5 оешма. Без хәзер барсында җыеп оештырдык Национальный конгресс татар. Тюркский халыклар. Татарлар кирендә бөтен тюркский халыклар булсын өчен. Алар безгә карап эшләсен, безнең белән бергәләштерергә монда инде исәп. Безнең бик күп татарлар тора Үзбекистан, Таҗикистан, Казахстан, Киргизстан. Менә ул татарлар белән аралашырга, шуңар бу конгрессның эшләй торган мөмкинчелекләре бик зур. Бар координационный совет. Менә баштук шунда керде безнең Филипп Киркоровның әтисе бар, Бедрос. Менә ул керде. Бер 6 кеше безнең аппарат президенты да элек эшләй торган. Алар татар милләттә түгел. 10 герой бар, 20 генерал инде менә. Бик дәрәҗәле, бик фикер йөртүчеләр, киңәш итеп эшләй торган шундый кешеләрне җыйдык без. Безнең иң зур максат татар телен саклау. Татар телен киләсе буыннарга дәвам итәргә инде, татар яшьләрне Мәскәүдә үстерергә. Фихрат Әхмәтҗанович та аның белән яшәде инде. Без дә инде менә шул студентларны җыеп, яшьләрне җыеп инде, менә карьерный рост дигән нәрсә бар. Боесыннар, ныгысыннар, Мәскәүдә инде берсенә берсе булышып, шулай иттереп менә шунда эш без 25 ел алып барабыз. Шуңар инде менә Казанда кемнең балалары Мәскәүдә укый, туганнары укый, сез аларны барсында безгә җибәрегез. Biz аларны хоккейларга җөртәбез, концертларга алып барабыз. Бик алар белән инде сөйләшәбез, татар телен саклагыз, татар теле кирәк, татар телен яратыгыз дип инде татар милләт турында, татар тел турында, татарның киләчәге турында шулай итеп без алар белән шундый эш алып барабыз. Рөстәм әфәнде, безне төрле буын вәкилләре тыңлый. Кем соң ул Фихрат Әхмәтҗанович Тәбеев дигән сорау куярга мөмкиндер. Шуңа күрә безнең мәгълүмат биреп үтик. Ул Татарстанда Совет чорында узак еллар дәвамында партияның Татарстан өлкә комитетының беренче секретары булган кеше һәм инде Әфганстанда сугыш барган елларда ул Совет иленең Әфганстандагы илчесе булды Советлар Союзы görә. Шуңа күрә аны сез зурлыйсыз, искә аласыз. Шулай бит. У нинди кеше ул булган, без аны аңлап бетерә алмыйбыз. Аңар булган 31 яшь. Ул барган бер бәрәңге басуларына, җир басуларда, шул басуда КАМАЗ төзелгән. КАМАЗ 650 мең шәһәр. КАМАЗ бу бит әкият. Бу бит җир шарында булмаган нәрсә.
Монда бик тырыш халык инде. Безнең монда авыл хуҗалыгы нык булган, промышленный потенциал заводлар, Нижнекамск нефтехим, Нижнекамск шины, Менделеевск, Оргсинтез, Лениногорск, Минибаевскда, менә шул ук Камал театрын, Рустем Нургалиевич менә шуның эшләрен дәвам итә хәзер, кирәклеген белдертә инде менә. Ягъни авыл хуҗалыгы төбәгеннән безнең Татарстаныбыз ил күләмендә, дөнья күләмендә танылган сәнәгать үзәгенә әйләнгән Фикрат Әхмәтҗан улы Табиев җитәкләгән чорда Татарстанны. Партияның Татарстан өлкә комитетының беренче секретаре чагында. Мусымыз яхшы беләбез. Сезнең конгресс Мәскәүдә оешты. Димәк, ул хәзер татарларны берләштереп яши. Татарлар бүген ничегрәк яши? Кыскача гына шуны әйтеп үтсәгез. Без бик тырыш, без ихлас, без риясыз, без әзрәк көннәш. Бергебезгә беребез әзрәк нык булышмаенча, шулайрак кой бер кешеләр шундый бар безнең. Аларны аңлайбыз, игътибар итмәенчә, эшне дәвам итәбез. Менә бүген безне Татарстан радиосы тыңлаучылары тыңлап торалар, һәм инде сез әңгәмәбезне төгәлләп милләттәшләргә ниләр әйтергә телисез? Уйласыннар, алар бит татар. Татар булгач, алар эштә дә уңыш күрсәтергә тиеш. Гаиләдә дә, күршеләргә дә бер татарга карап, аннан соң бөтен милләт турында фикер туа. Менә яшьләргә әйтәсем килә, безгә кирәк милли хисләрне үстергә. Бәләкәй чактан ук миллилек, рухлык, иманлык ишләренә кертергә кирәк. Безнең өметләр, безнең хисләр, безнең татарның икенчелей башка булырга тиеш ул. Без булдырабыз, без бик тырыш, бәхетле дә, нинди генә татарларга заманалар булмаган. Барыбыз без татар телен сакладык, груп гадәтләрен сакладык. Без татар телен киләсе буыннарга тапшырабыз. Амин. Мөхтәрәм кардәшләр, яңа көн тапшыруында Мәскәүдә яшәүче татарлар һәм төрки халыклар милли конгрессы президенты Рөстәм Ямалиев катнашты. Рәхмәт сезгә. Ниятләрегез изге, бу изге эшләрегездә уңышлар телибез. Рәхмәт, исән булыгыз.